Shayton toyoqlari KVN komandasi qarshi olamiz. Yigirma 22 mart Totar Junior Ligasi yarim final. Uramda -10 gradus. Shumanda 8 dan marshrutklar yurmi. Подоходный налог 13%. Men kecha ikili oldim. Marat, sen narsa söyleysin? Yarar, boshlaymiz. Hayırlı kech kafu. Bizning birinchi miniatyura bolalar ekskursiyaga KAMAZ zavoduna borganlar. Зарплата 10 000. Отнага 3 көн эшлиләр. КАМАЗлар бүтән сатылмый. Ипотека булса. Юк, булай булмый. Балаларны коткарырга кирәк. Фарахов 5, Галамов 5, Салихов 5. Икенче елга бик күп тапкыр калган малай. Фарахов 4, Салихов 3, Галамов 2. Маратик молодец, 5. Ничек 5 ул бит миннән күчерде. Так, элекләшмә атаңны. Зяб малайлары разборкага әзерләнә. Так, менә сиңа. Я, миңа куя. Сен барбер сугыш башлангач качасың. Так, туктале. Безнең Фәрит куясын. Фәрит. Шакырманы, син нәрсә? Нигә ул биттеге тапкыр күрше газны бәреп кенә салды? Башта бүтән газны бәреп салды. Аннарсын безне бәреп салды. Аннарсын бүтән яңа шәһәрне бәреп салды. Аннарсын бүтән итләрне бәреп салды. Марат, ашарга. Ильяс Файдар ашарга пеште. Минем дә ашыйсым килә, мин киттем. Күз алдыгызга китерегез. Малай беренче тапкыр кыз белән очрашуга бара. Ойдар, мин бүген беренче тапкыр кызым белән очрашам. Һәм бик борчылам. Минем кызым булып тормасыңмы? Ой, җитте. Нәрсә? Мин синең белән сөйләшмим. Ойдар, син нишисең ул? Мин рольгә керәм. Ярар. Без кафеда. Ойдар, кая киттең инде син? Ойдар, чык. Ашыкма, мин соңга калам. Гафу ит, матурым, мин соңга калдым. Юк, Ойдар, кирәкми инде, кирәкми. Матурым, нәрсә ашыйсың? Миңа пицца, роллы, суши, салат һәм глясе. Ой, минем кызым алай итмәс. Әйтәчәк. Тукта, миңа шалтырдылар. Матурым. Нинди матурым, синдә кыз бармыни? Шайтан таяклары КВН командасы, рәхмәт, дуслар. Камилга янда шәһәр урнашкан. Шу шәһәрдә КВН уйнарга яратам. Үткән ел безнең мәктәп чемпион булды. Быелгы финалга сукмак салынды. Татар Production һәм Юлчыга бик зур рәхмәт. КВНда яздым сәяхәт. Хәзер безнең рифмаларыбыз бетте. Шайтан таяклары китергә вакыт җитте.
Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.